الله أكبر الله أكبر الله أكبر أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Барша галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп һәм нигъмәтләндереп торучы бердән бер Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә барша мактауларыбыз, рәхмәт шөкерләребез булса иде. Һәм мин шаһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм шаһадәт китерәм, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм аның яраткан кулыдыр. Ислам дине әхлак ягын нык кайгыртканы өчен кешенең сүз тота белүенә дә зур әһәмият бирә. Кешенең әманәтен үтәүенә дә, әманәтне үти белүенә дә зур игътибар бирә, зур әһәмият бирә. Һәм Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә әйтә: "Вазкур фил китаби Исмаил, иннаху кана садиқал ваъди ва кана расулан набiyya." Һәм китапта Исмаилне искә төшер. Чынлап та ул вәгъдәсендә торучы расул һәм пәйгамбәр булды ди. Икенче бер аятта Раббыбыз әйтә: "Я айюхаллазина аману лима тaqулuna ма ла таф'алун." Сез иман китергән кешеләр, ни өчен сез үзегез эшләмәгән нәрсәне әйтәсез? Икенче бер аятта Раббыбыз әйтә: "Я айюхаллазина аману لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون." Сез иман китергән кешеләр, тагын Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә безгә, мусламаннарга мөрәҗәгать итә һәм әйтә: "Аллаһка һәм Расулгә хыянат итмәгез. Ул вакытта сез үзара әманәтләрегезгә дә хыянат итәрсез. Моны белә торып та" диелгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сирасын укыган кеше, аның пәйгамбәр булганчы, пәйгамбәрлек килгәнче нинди кушамат йөрткәнен белә. Һәм аны ничек атыйлар иде? Мәккә халкы аны ничек атый иде? Садиқул амин дип, ышанычлы кеше дип йөрткәннәр аны. Әле ул пәйгамбәр булганчы. Чынлап та вәгъдә иткән нәрсәне үтәү, әманәттә тугры булу кешенең абруен күтәрә. Аның сүзе үтәүенә ярдәм итә, кешеләрнең аңа булган ышанычын арттыра. Моны үзен мөселман дип йөрткән кеше бигрәк тә яхшы аңларга тиеш. Чөнки безгә дөреслекне аңлатырга кушылган, кем сүзен тотмый, кем әманәтләргә тугры түгел, шуның әйткәне хак булган хәлдә дә тыңлаучы кеше аз булыр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә булай дип әйтә: "Әгәр кешедә 4 сыйфат булса, ул мунафиq булыр. Кемдә шушы нәрсәнең берсе булса, ул моннан арынмыйча, анда мунафиqлыкның бер өлеше булыр" дигән Пәйгамбәрбез. Һәм шул 4 әйберне әйтеп узган. Һәм беренчесе, әманәт итеп бирелгән нәрсәгә хыянат итә. Аңа әманәт бирделәр, ул әманәтен үтәми.
әманәтенә тугры булмый. Икенчесе, ул ялган сүз сөйләсә. Өченчесе, корган килешүне бозса. Килешү төзелгән иде, килешүне бозды. Дүртенчесе, бәхәс булганда дөрес булмаган белән эш итсә, нахак белән эш итсә. Шул дүрт сыйфатны Пәйгамбәребез әйтә һәм бу хадисне китерә Имам Бухари һәм Имам Муслим. Һәм кызганычка каршы үзебездә карасак бу сыйфатларны үзебездә дә таба алабыз. Бу сыйфатларның кайсылары үзебездә дә бар һәм мөселман кешесе моңа игътибар итәргә тиеш. Һәм әманәткә килгәндә, әманәт ул хыянат төшенчәсенең капма каршысы булып тора. Әманәт сүзе астында биргән сүздә тору, килешүне саклау, вәгъдәне үтәү, сакларга бирелгәнне хуҗасы аны алганча кадәр саклап тоту күз алдында тотыла. Әманәт сүзе бик киң мәгънәгә ия, әмма кызганыч, күп кешеләр бу сүзнең мәгънәсен тарайталар. Аны дөрес аңламыйлар һәм нәтиҗәдә хаталаналар. Әбит Аллаһу субханаһу ва тааля Коръәндә безгә әманәтләрне сакларга буйырган һәм әйткән: «Инналлаһа яъмурукум ан туаддул аманати иля әһлиһа ва иза хакамтум байнан-наси ан тахкуму бил-адл». Дөреслектә Аллаһ әманәтләрне хуҗаларына кайтарырга әмер итте ди. Бу аят, бу Ниса сүрәсе 58-нче аят. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям исә хадистә әйтеп узган хадистә мунафикларга 3 сыйфат хас булуы хакында хәбәр итте. Һәм беренче сыйфат ул сөйләгәндә алдау диде, икенче сыйфат биргән вәгъдәдә тормау, өченче сыйфат ниндидер әйбер саклауга калдырылса хыянат итү. Игътибар итик бу хадискә җәмәгать. Халыкта әманәт сүзе астында гади генә бер төшенчә күз уңаенда тотыла. Гади генә кеше бу сүзне гади генә аңлый. Менә миңа кеше әйбер бирде, мин саклап торам, кире кайтарам. Шуны гына күз алдында тота. Тарайта бу мәгънәне. Әманәт дигән сүзнең мәгънәсен тар күрә. Әйтик, кемдер башка берәү янына килеп, аңа саклауга әйбер калдырып китсә, вакыты җитү белән ул кеше кайтып, әйберен кире ала. Әйберне үзендә калдырган кеше аны сакларга бурычлы диләр. Халыкта шулай аңлашыла. Әманәт төшенчәсе бу туры килә. Бу әманәтнең төп мәгънәсенә туры килә, ләкин ул гына түгел. Әйберне үзендә калдырган кеше аны сакларга бурычлы. Әманәт төшенчәсен шулай гына аңлыйлар. Халыкта әманәтне тапшырырга кирәк иде сиңа дип тә сөйлиләр. Ягъни берәү башка кеше аша нәрсәдер җибәрсә, яки ерактан сәлам тапшырыны үтенсә, шулай әйтәләр. Аллаһ һәм аның Пәйгамбәре саллаллаһу алейхи ва саллям исә бу сүзгә киңрәк мәгънә салганнар. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйтүенчә, ул күкләр белән җиргә әманәтне үз өстенә алырга тәкъдим иткән, әмма алар моннан баш тартканнар. Һәм Раббыбыз әйтә: «Инна арадна ал-аманата аля ас-самавати вал-арди فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان وكان الإنسان إنه كان ظلوما جهولا دي Раббыбыз. Без күкләргә, җиргә һәм тауларга әманәт тәкъдим иттек. Алар аны күтәрүдән баш тартты һәм моннан курыктылар. Ә кеше аны күтәрер булды. Дөреслектә кеше үз-үзенә зулым кылучы һәм надан ди Раббыбыз. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля кешегә әманәт бирде. Кеше өстендә әманәт бар. Монда әманәт сүзе астында Аллаһ белән безнең арада булган бөтен вәгъдә килешүләр күз алдында тотыла. Нәкъ шушы мәгънәгә төшенергә кирәк тә. Аллаһ буйырган нәрсә, Аллаһ кушкан нәрсә ул әманәт. Һәм әлбәттә, иң олы әманәт ул намаз. Исламның икенче терәге буларак телгә алынган намазны
кеше вакытында үтәмәсә, тиешенчә кылмаса, бөтен шартларын үтәмәсә, Аллаһ Тәгалә алдындагы иң олы әманәтен бозган дигән сүз. Күз алдыгызга китерегез. Мисал, сез берәүгә саклауга әйбер калдырдыгыз. Ул аны бозык, сыдырылган хәлдә кайтара, ватык хәлдә кайтара. Җитмәсә, килешенгән вакыттан күпкә соңрак кайтара. Намаз белән дә шул ук хәл. Әгәр дә кеше аны вакытында кылмаса, кылса да шартларын тиешенчә үтәмәсә, димәк ул Аллаһ Тәгаләгә карата әманәтен бозган килеп чыга. Бүтән буйрыклары белән дә шулай ук. Ураза тоту булсын, намаз уку, закат түләү һәм башка. Һәм бу очракта бу сүзләрдә без нәрсәне әйттек? Кеше һәм аның Раббысы арасындагы әманәтләр хакында. Шулай ук әманәт кешеләр арасында да була. Шушы мәсьәлә бүген бик актуаль. Чөнки кешеләр әманәтнең ни икәнен оныттылар һәм нәтиҗәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең вәгъдә иткән әйберләре тормышка ашты. Бер хадистә риваят кылынганча, кешеләр хәтта бер-берсе белән сөйләшкәндә ничек әйтә торган булырлар, беләсезме? Пәйгамбәребезнең сүзләре бу. Шул шәһәрдә, шул кавемдә ышанычлы кеше бар икән, дип әйтәчәкләр. Без дә бүген андай әйберне очратырга мөмкинбез. Хәзер дә шундый сүзләр ишетәбез. Менә фәлән кеше ул ышанычлы, фәлән кеше ул әманәткә тугры. Ягъни нәрсәне аңлата бу? Андый кешеләр әз дигәнне аңлата. Ягъни хадистә телгә алынган көннәр алар килеп җитте. Кешеләр үтәргә тиешне үтәү түгел, хәтта әманәтнең ни икәнен дә белмибез. Әманәтнең бөтен мәгънәсен, тулы мәгънәсен аңламыйбыз. Кешенең хәтта эшкә урнашуы да әманәт дип әйтеп була. Кеше кайдыр эшкә урнашса, бу да бер әманәт. Мәсәлән, ул эш бирүче белән килешү төзеп, аны үтәргә вәгъдә иткән ди. Менә шул вакытта киләм, шул вакытта китәм. Алар килешү төзеделәр, һәм бу да алар арасында булган әманәт. Һәм аны эшкә алучы аңа шундый зарплата түлим дип килеште. Һәм бу да әманәт. Һәм шуңа күрә бу әманәтләргә без тугры буларга тиешбез. Һәм шуннан да әманәтнең мәгънәсе ул киң булып тора. Башка әманәтләргә дә игътибарлы булырга кирәк. Без бер-беребезнең хакларыбызны үтибезме? Бер-беребез арасында булган хакларны үтибезме? Без аларга тугрымы? Шуны да онытмаска кирәк. Хәтта Аллаһның әмерләрен үтәүче кешеләр арасында да шундыйларны очратырга була. Үзе намаз укый, уразасын тота, закатын түли, Коръән укый, динне өйрәнә. Әмма эш килешүләренә барып җиткәндә, ул аларны вакытында үтәми. Сүзендә тормый, эшенә соңга калып килә, эшләсә дә эшен сыйфатсыз үти. Гаиләсенең дине өчен борчылмый, укытканда тиешенчә укытмый. Һәм башка һәр кешенең тормышында бар ул моментлар дип әйтик. Син идарәче икән, синең бар үзеңнең әманәтең. Син укытучы икән, синең өстеңдә дә әманәт бар. Син башка бер кеше икән, кайдыр башка вазифаны үтисең икән, синең өстендә дә ниндидер әманәтләр, килешүләр бар, һәм аларны үтәргә кирәк. Хәтта әйттек, гаиләдә дә гаиләбезгә гыйлем өйрәтү, гаиләбезгә гыйлем бирү, ул да әманәт. Безнең балаларыбыз бар, алар әманәт булып тора. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә балаларны әманәт итеп тапшырган. Әгәр дә кыямәт көнендә бала ата-анасы гаибе аркасында намаз укымаган килеш тыргызылса, ата-ана гаибе сәбәпле
Ата-анасы сәбәпле намазда түгел, тәрбияләмәде ата-анасы. Тиешле тәрбия бирмәде, бу да ата-ана тарафыннан әманәтне бозу булып чыга. Шулай итеп, әманәт бозу ул олы гынах. Хадистә телгә алынганча, ул мунафиклык икейөзлекнең бер сыйфаты булып тора. Әмма без бу хадисләргә ни өчендер җиңел карыйбыз. Һәм данлыклы сахаба Умар радиллаһу анһу гомер буе Аллаһ Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям мине мунафиклар исемлегенә кертмәгәнмедер дип куркып йөргән. Мин мунафиклар исемлегендә түгел микән дип куркып йөргән. Һәм риваят ителгәнчә ул исемлекне Хузайфа радиллаһу анһуна белә иде. Һәм Умар ул исемлектә мин бармы дип сорый торган булган Хузайфадан. Һәм ахыр чиктә Хузайфа түзмичә аңа әйткән: "Юк" дигән. Әмма синнән соң беркемгә дә бу хакта әйтмәм дип җавап кайтарган. Һәм шул мәл Умар шатлыгыннан сәҗдә кылган. Бу бит сахаба, бу пәйгамбәребезнең якын кешесе, һәм ул курыккан шул мунафиклар списогында булудан. Һәм җәмәгать, без үзебезгә гел бәя бирергә тиешбез. Үзебезнең гамәлләребезгә бәя бирергә тиешбез. Карарга тиешбез. Без үзебезнең якыннарыбызның хакларын үтибезме? Без безнең өстебезгә йөкләнелгән әманәтләргә тугрымы? Аларны үтибезме, әллә үтәмибезме? Моңа ихтибарлы булырга кирәк. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.